Хәерле көн, шәкертләр! Татар теленең төрле бүлекләренә булган сорауларга җавапны табуны дәвам итәбез. Заман бүген шундый заман, укымаган эттән яман. Ләкин безнең Шаян ТВ-ны караучылар бик уңган һәм акыллы шәкертләр дип ышанабыз. Бүген без сезнең белән татар теленең тагын бер үзенчәлекле бүлеге лексикология турында сөйләшербез. Лексикология ул сүзлек составын өйрәнүче фән. Әлеге фән шактый күп тармаклардан тора. Семасиология, ономастика, этимология, лексикография, топонимика. Әлеге бүлеккә бәйле һәм без сөйләмебездә еш куллана торган синонимнарны без бүген сезнең белән карап үтәрбез. Синонимнар алар бер үк яки якын мәгънәле сүзләр. Мисал өчен, ару, талчыгу, йончу. Акыллы сүзенең синонимнары: зирәк, белемле, башлы. Хөрмәтле шәкертләр, безнең синонимнар мөстәкыйль сүз төркемнәренә бәйле рәвештә күп кенә сүз төркемнәре белән дә кулланыла. Мисал өчен, синонимнарның исемнәрдә чагылуы: эш, шөгыль; туган ил, ватан; сыйфатта чагылуы: саф, чиста; матур, ямьле; рәвештә чагылуы: бераз, чак кына; тиз, җәһәт; фигыльдә чагылуы: гафу итү, кичерү; алмашлыкларда: барлык, барча; һичкем, беркем; аваз ияртемнәре: шык-шык, шак-шок. Хәзер инде иешенә күчик. Хөрмәтле дуслар, синонимнарны кулланып, Шаян каналы турында кызыклы хикәя язып җибәрегез. Кемнең хикәясе кызыклы булып табыла, шул Шаян шәкерт исеменә ия булачак. Дуслар, үзегезнең хикәяләрегезне Шаян ТВ инстаграмына җибәрегез. Кемдә кем кызыклы хикәя язып җибәрә, шул Шаян шәкерт исеменә лаек булачак. Сөйләмебездә синонимнарны кулланып, без аны тагын да матурлыйбыз һәм байытабыз. Шуңа омтылыйк, шәкертләр. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.